Я тот внук, которого он с гордостью водил на Сабантуй. Колхоздың чабышкы атлары призлы урыннар яулаган Сабантуйларга йөрткән аныгы мин булам инде ул. Хәтерлим, без кечкенә чакта ул «Вставай, страна огромная» җырын яратканга, Тимур белән мине сандык өстенә бастырып шуны башкарттыра иде. Мы эту песню пели. Үсеп бер чорга торырлык кеше. Эш тистә еллап Дружба колхозы рәисе булган Шәриф Сәгыйр улы турында аныгы истәлекләрне кадерләп саклый. 25 июньдә аңа 100 яшь тулган булыр иде. 25 июня, ровно 50 ел элек 25 июньдә Татарстанның 50 еллыгын бәйрәм иткәндә әтиебезгә шулай ук 50 яшь иде. Казан шәһәрендә узган чарада катнашучылар алдында ул колхоз исеменнән чыгыш ясады. Бу бик истәлекле вакыйга. Он участник Великой Отечественной войны с первого дня. На день начала войны Ул Бөек Ватан сугышында беренче көннән үк катнашкан кеше. Брест ныгытмасы янында фронтта була. Чираттагы яраланудан соң әтиебезнең башында эш кыйпылчык кала. у отца остались в голове. Район башлыгы Алмаз Әхмәтшин Шәриф Хафизовның балалары, оныклары һәм бергә хезмәт иткән дуслары, укучылары белән әти бабайлары, остазлары каберенә чәчәкләр салды. Минем колхоз Знам Октября, Ялаур отсталый колхоздарның берсе. Ул вакыттагы Шәриф Сәгыйр инде знаменитый герой со труда, бик күпне белгән, күпне бергән кеше инде. Күп вакытта без анарга киңәшкә киләдер инде. Яшь председательләр өчен кумир инде. Ленин орденына ия булган фронтовик Шәриф Хафизовны якташлары онытмый. Бәйрәм сайын аның каберенә кызыл кәнәферләр куела, бюсты Дан аллеясын бизи, Нурлатның бер урамы аның исемен йөртә. Biz aның uzak yıllar boyunca birge эшләдек. Ул безнең укытучыбыз, основной укытучыбыз, советнигыбыз иде. Һәр вакытта безгә яхшы киңәшләр биреп тора иде. Мин аны һәр көнне искә алам. Бүген дә сагынып. Нурлатның социалистик хезмәт герое Шәриф Хафизов турындагы тулы язманы «С малой родины в большую жизнь» проектының чираттагы чыгарылышында карый аласыз.